2020 елның басуларын карап чыктык. Аллага шөкер, басулар бик матур. Калган вакытта да июнь, июль айларында да һава торышы әйбәт кенә килсә, быел без максимальный урожай, уңыш җыеп алырга мөмкин. Актаныш басуларыннан. Аллага шөкер, быелгысы елда да игенчеләребезгә бик зур рәхмәт. Агроном белгечләребезгә, җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт, бик зур хезмәт куелган басуларыбызда. Бер генә алай теге чәйнәп телгә алырлык хуҗалыклар юк. Һәрберсендә киләчәк уңышка әйбәт нигез салынган. Бик матур итеп уҗымнарыбыз тишелеп чыккан. Бүгенге көндә дә эш бара. Чүпләргә каршы, корткычларга хатлы, чирләргә каршы эшкәртү бара бүгенге көндә. Елдан-ел инде югарырак технология кулланыла, микроэлементлар белән тукландыру, шул вакытта башка төрле үсемлекләрне ярдәм итә торган препарат белән эшкәртү көндәлеккә кереп бара безнең хуҗалыкларда. Шуңа күрә минем дә рәхмәттән башка сүз әйтергә телем дә әйләнми дип әйтергә кирәк. Бөтен район буенча безнең матур икмәк үстерелә. Агрофирма Әнәк, агрофирма Актаныш соңгы елларда игенчелеккә бик зур борылыш ясый. Тамыр хуҗалыгының басулары бик матур. Чишмә хуҗалыкларының, Байсар хуҗалыкларының басулары бик матур. Нигез хуҗалыгын үттек бит инде. Башак хуҗалыгын карадык. Әле башта куркыбрак торган идек. Бик матур басу. Гомумән әйткәнемчә, теге начар яктан кемнедер минем телгә аласым да килми бүгенге көндә. Бар район буенча да безнең басулар әйбәт. Мин әйтеп киттем берничә басу. Билчәнгә каршы эшкәртәсе басулар бар. Аларны эшләп бетергәндә әйбәт уңыш үстереп була дип әйтәм инде. Шуңа күрә барысын да котлыйм. Шушы матур хезмәт җимешләре белән шушы басуларны үстереп, көз көне җыеп алып, әйбәт бәягә сатып, шуның бәрәкәтен күрергә язсын. Шул диңгез егетләре.